Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Прививканы лекциялар арасында тәнәфес вакытында ясыйлар. Шолы студентлары COVID-19-дан актив рәвештә вакцина ясата. Спорт һәр кем өчен. Шолыда инвалидлар декадасы кысаларында мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр арасында ярышлар узды. Шолы студентлары COVID-19-дан актив рәвештә прививка ясата. Вакцинация яңа коронавирус инфекциясына саклануның иң ышанычлы ысулы булып кала дип табиблар кабатлаудан туктамый. КФУның Йоршал институтында прививкаларны лекциялар арасында тәнәфесләрдә ясыйлар. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Үзбекстан, Таджикистан, Түркменстан һәм Мисырдан 200-дән артык студент COVID-19-га прививка ясатырга булган. Аларның сүзләренә караганда, шифаханәгә барырга кирәкми. Вакцинация КФУ Йоршал институтының медпунктында үткәрелә. Прививка алдыннан кандагы кислород дәрәҗәсен, температураны үлчиләр. Я изначально волновался, но в итоге, когда я сделал вакцину, я понял, что это совсем не больно. И, в принципе, самочувствие было отличным. Никаких побочек. Спасибо за возможность, за бесплатную вакцинацию нашему вузу. Это очень полезно будет, потом легче будет потом в университете учебные проводить, учебные процессы, никаких задержек по учебной программе не будет. И это очень хорошо, что мы не идем сами куда-то вакцинироваться платно, не стоим в поликлиниках в очереди. Хорошо здесь устроили. Бүгенге көндә вузда прививканы якынча 93% педагоглар составы һәм 65% студентлар ясаган. В частности, сегодня по инициативе ректора нашего, Ильшата Равкатовича, инициированный процесс вакцинации иностранных студентов, которые, к сожалению, испытывают проблемы с вакцинацией. И сегодня приехали к нам сотрудники нашего медсанчасти с Казани, 6 человек, и будет сделано около 200 вакцинаций именно среди иностранных студентов. Причем это будет делаться бесплатно для иностранных студентов. Шет ил студентларына Спутник Лайт ясала, шуңа күрә алар QR-кодларны шунда ук алалар. Икенче компонентны ясарга кирәк түгел дип билгеләп үтәләр югары уку йортында. Җитәкчелек якын көннәрдә укучылар арасында 80% күрсәткечкә ирешергә дип уйлый. Лилия Гатина, яңалыклар. Татарстанда тагын 204 кеше COVID-19 инфекциясы юктырган, аларның 4-се Ширне республикадан читтәлектергән, калган очракларның аралашу юлы белән юктырылганы булу ачыклады. 68 кеше хастаханәгә урнаштырылды, 136 кеше өйдә дәвалана дип хәбәр итә Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгы матбугат хезмәте. Шалуда 31 яңа очрак теркәлде. Шулай итеп, 7 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 39657 очрагы билгеле, аларның 32864 терелгән, 241 узган тәүлектә. Шоллы прокуроры Дмитрий Ерпилев эшкуарларны кабул итәчәк. Бизнес вәкилләре үз хукукларын бозу мәсьәләләре буенча мөрәҗәгать итә ала. Прокурор эшмәкәрләргә эшчәнлек алып барырга кымылчылаган проблемаларны, юридик затларның һәм шәхси эшмәкәрләрнең хукукларын яклау өлкәсендә федераль закон таләпләрен бозу очраклары турында тыңлаячак. Шалуда инвалидлар мөмкинлеге дәвам итә. Ул физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләргә карата игътибар юнәлтү, аларга ярдәм итү максатыннан уздырыла. Бүгенге көндә шәһәрдә 32 меңнән артык сәламәтлеге чикле кеше яши. Аларның 2 меңнән артыгы балалар. Инвалид шәһәрдәшләребезне бүген нинди проблемалар борчый, алар нинди идеялар белән янып йөри. Безнең иҗат төркеме паралимпия спортчысы, шәһәр активисты Сергей Уренков белән очрашты. Сергей Уренков икенче төркем инвалид, тәненең сул ягы параличлы. Шуңа да карамастан төшенкелеккә бирелмәскә тырыша. Төрле чаклар булды, депрессия белән дә интектенде, әмма алга таба барырга көчне бары тик спорт аша тапкан. Шәһәрдәшебез 10 еллап пару спорты белән шөгыльләнгән, призлы урыннар яулаган. Хәзер инвалидлар проблемалары белән шөгыльләнмәкче. Аның әйтүенчә, физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләрнең күбесенә гап-гади аралашу җитми. Если сравнивать нас с Москвой, у них есть специальные центры. И если бы власти хотя бы пошли навстречу, выделили какое-то помещение, где инвалиды могли бы заниматься, то это самое главное, я считаю. Сәламәтлекләре ягыннан чикле шәһәрдәшләр күп вакытларын өйдә үткәрәләр, үз-үзләренә йомылалар ди Сергей. Андый кешеләргә ярдәм итү максатыннан волонтерлар белән берлектә Yes Group хәйрия хәрәкәтен оештырган. Ярдәмгә мохтаҗ шәһәрдәшләргә алар азык-төлек, дарулар, пешкән ризыклар китереп бирәләр. Кексы, как всегда? Да, с изюмом. Кексы с изюмом. Что еще, хлеб, батон? Да. Ладно.
Сергей Уренков бүгін 56 яшьлек Андрей Строкинға барырга булды. Ул бүгін ярдәмгә бик тә мохтаҗ. Иротны 10 ел элек инсульт суккан. Тормыш иптәше ташлап киткән, балалары да ярдәм итми. Бортик атнасына 3 тапкыр социаль хезмәткәр генә килеп йөри. Звонил в приемную общественную приемную мэрии. Там обещали до 15 сентября дать ответ. Потом даже специально пошел, ни перил не поставил, насчет перила, чтобы подниматься можно. То я туда поднимаюсь вот так, как экстрим у меня идет, когда без помощи сопровождатого. А спускаться такой же, свалишься, никто не виноват, ты сам поскользнулся. Вот так и живут люди с ограниченными возможностями. Ну вот, стекло помочь поставить, мерзнет человек у нас. Мондай физик мөмкинлекләре шикле кешеләр шәһәребездә меңләгән ди Сергей Уренков. Махсус алар өчен проектлар кирәк ди ул. Күптән түгел социаль кибет ачмакчы булган, тик финанс ягыннан проблемалар килеп чыккан. Хәзер ул аппликацияләр белән китапчык уйлап тапкан. Получилось вот сделать такой проект. Разрезашка-аппликашка. И все полученные средства с продажи этого проекта пойдут на все наши благотворительные проекты. Еще хотелось, в принципе, автопробег сделать по Татарстану, посетить общество инвалидов, там, ребят-инвалидов, узнать, как у них жизнь, какие проблемы. Ведь вместе мы сила. Идея һәм проектлар бик күп. Иң мөһиме алар хакимияттән яклау тапсыннар иде ди активист Сергей Уренков. Аеруча инвалидлар 10 көнлегендә аларга игътибар итәрләр дип өметләнә. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Камчатка крайы балыгы яна Чаллыда 7 декабрьдән 11-нә кадәр Чаллы халкы яраткан чавычы, ак балык, уылдык һәм башка бик күп тәмле, иң мөһиме файдалы продуктлар белән таныша ала. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Ассортиментның күплегеннән күзләр камаша, бер урында тозлы кайнар һәм салкын ысул белән ысланган ерак көнчыгыш байлыгы тәкъдим ителгән. Привезли очень большой ассортимент. Рыбка вся у нас дикая. Она приготовлена из охлажденного сырья и готовится на натуральных опилочках, без добавления каптилина. Эш көненә карамастан иртәдән үк зур чиратлар тезелгән, күп кенә чаллар яна шул Камчатка балыгы һәм уылдыгы артыннан килә. Балык безгә бик файдалы бит инде безнең возрастта. Омега-3 тәмле булыр дип өметләнәбез. Балык файдалы бит инде. Әзрәк үзебезнең теге настроение күтәреп китсен өчен тәмле том шундай вакытында кирәк. Чавыш алдык, икра алдык. Ширләр җире иммунитетны күтәрәбез. И настроение күтәрәбез әзрәк бәйрәмнәр алдыннан. Үзегезне ерак көнчыгыштан диңгез деликатеслары белән сыйларга һәм 1 декабрьгә кадәр яңа ел өстәле өчен товарлар сатып алырга ашыгыгыз. Біз искәртеп узабыз, коронавирус инфекциясы белән авыручылар саны арта, вакцина ясатырга ашыгыз, чөнки ул вирусны яктырмас өчен иң ышанычлы ысул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән саубулашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.